Ноябрьнең 3 якшәмбесендә бөтен илдә юл транспорт һәлакәтләрендә үлүчеләрне искә алалар. 2005 елдан бирле уздырылып килүче бу дата елдан-ел күбрәк кешене җәлеп итә. 16-21 ноябрьдә исә Зәй районында студентлар, укучылар катнашында юл һәлакәтендә үлгәннәрне искә алу атнасы бара. 17 ноябрьдә шәһәребезнең 7 мәктәбе биләмәсендә әле уңайдан чара узды. Биредә яшь юл инспекторлары юл һәлакәтендә үлгәннәрне искә алу ниятеннән күпкә акчарлар очырды. Агымдагы елда юл һәлакәтендә үлүчеләр саны арту күзәтелә. Юл һәлакәтендә исә 8 бала имгәнде, һәм шуңа да балалар юл һәлакәте кагыйдәләрен белү мөһимлеген тою өчен әлеге акциядә катнаша. Районда балаларның юл транспорт һәлакәтенә имгәнүләре борчу тудыра. Чөнки автотранспорт чаралары елдан-ел арта. Юл транспорт һәлакәтендә имгәнүләр генә түгел, корбаннар да арта, ди Вадим Иванов. Атна дәвамында юл һәлакәтендә үлгәннәрне искә алу уңаеннан төрле чаралар узачак. Мәктәпләрдә ата-аналар җыелышлары оештырылачак, студентларны исә юл куркынычсызлыгы буенча чаралар көтә. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.